Зөфәр ага Гыймаев җомга көнендә өйлә намазын өйдә укый. Намаз артыннан бу йогышлы чирнең тизрәк узып китүен теләп дуга кыла ул. Аксакалар исеменнән районыбызның Аксакалар шурасының рәисе буларак сезгә мөрәҗәгать итәм. Һәммәбез өйдә утырыйк. Bu karantinler uzgança inşallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam sözlerine de dayanıp bizning galimlerimiz, bizning Dünya Nazaretining ulamalar şurası da kararlar çıkardı. Meşitte, bizning meşitlerimizde gıbadetlerimizni biraz başka türlü formada kılı. Бу хәл вакытлы шадыйнар хәзрәт үзенең изоляцияләү беткәч гыйбадәтләр намазлар яңада элеккегечә алып барылачак. Әлеге өйлә 5 вакыт намазларны имам хатиблар һәм аларның ярдәмчеләре мәчеттә эшли торган кешеләр генә укый. Хәзерге көндә үткәрелә шариат буенча үткәрелгән гыйбадәтләрен бераз башка формада итәргә. Әйтергә кирәк, безнең хәзерге вакытта Нурлат районының бөтен мәчетләрендә бүгенге һәм шул карантин вакытында булган җомга намазлары ул бит инде күп кеше килә торган, иң күп кеше килә торган намаз, атнага бер укыла торган намаз җомга көнне сәгать 12дә укылмас. Җеназа намазлары ничек укыла? Башка дини йолаларын ничек үтәргә? Мәсәлән, ураза аенда ифтар мәҗлесләрен. Җеназа укылыр. Ләкин башка намазлар кебек үк ул аз кеше, ягъни имам зират караучы мәсәлән, шул мәчеттә хезмәт кылган кешеләр генә укыр. Өйдә булган чаралар да без киңәш итәбез аны әзәйтергә. Күп кеше җимаска теге контакт әзрәк булсын кешеләр бер-берсе белән. Азан 5 вакыт әйтеләчәк иншаллах. Аны мәзин, имам шулай ук башкарачак, Алла бирсә. Мәчетләр бер мәчеттә ябылмый, ләкин без үтенеп сорыйбыз бөтен кешеләрдән мәчетләргә хәзерге вакытта вакытлыча гына йөрмәскә. Башка дини йолаларны үтәгәндә дә кеше күп җыелмау мөһим ди район мөхтәсибе. Бүгенге көндә Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге тәгълим үзәге ишекләре ябык. Биредә татар теле дәресләре вакытлыча туктатылган, дини укулар үткәрелми. Саклану зыянга түгел, Аллаһы Тәгалә сакланганны үзем саклармын дигән.